Bir qat qara, 7 qat тавыш юллады халық мәкале безнең хит-парад турында. Бу гади клиплардан чемпионат булдыручы топ клип проекты һәм төп рефери ягъни хөкемдар мин Ильяс Газизов исәнсез. Берничә атна рәттән 9-нчы баскычтан кузгалмаган Ринат Рахматуллинның "Синең күзләрең нигә моңсу" клибын уеннан уймак чыкты дигән фикер белән яулык булгап хит-парадтан заты галә. Ә бит мин кисәттем. Тавышлар исә һаман артмады. Киресенчә кимеде генә. Шуңа күрә Ринат китә, Оксана килә. Каршы алыгыз. Яңа клиплар ярышы топ клип хит-парадында бу атна премьерасы Оксана Дмитриева һәм аның "Мин күкләрдән сине сорап алдым" клибы. Җырның исеменә караганда клип фантастик жанрда булырга тиеш кебек. Күз алдыгызга китерегез. Күкләр белән сөйләшүче Оксана, аннан исә кемнеңдер килүе, барысы да әлеге блокбастерда. Карагыз һәм куркудан бик кычкырмыйча гына тавыш бирегез. Дөресен генә әйткәндә, әле мин дә сезнең белән бергә беренче тапкыр күзәтәм. Canım yılağanığa tezlendin de Min köklerden seni sıradım Kök yüzünden yaktı yıldız ıştı Sen kilesin deyip yuradım Min köklerden seni sırap aldım Barı silahına tapınırman Kökler üzüne algan işi Barı silahına tapınırman Kökler üzüne algan işi Yuravlarım gitmediler Yıldız gibi kilidin yaktırıp Suyuq azapların sağışını yuıp Suyunişlerimni arttırıp Min köklerden seni sırap aldım Yaratırman yürek dalgan işi Barı silahına tapınırman Kökler bizni üzüne algan işi Barı silahına tapınırman Kökler bizni üzüne algan işi Yarsulardan şaşkan hisni tıyıp Yumuşak nurlar siptin yanıma Şifa bulup kirdin köngülüme Deva bulup tamdın canıma Min köklerden seni sırap aldım Yaratırman yürek dalgan işi Barı silahına tapınırman Kökler bizni üzüne algan işi Min köklerden seni sırap aldım
талганышы бары сиңа гына табынырмын күкләр безне үзенә алган өчен бары сиңа гына табынырмын күкләр безне үзенә алган өчен. Топ клиптан китергән нибарысы бер адым калган 9-нчы баскыч иясе бүген Айгөл Бариеваның «Үйгә кайтыр юллар бар әле» клибы. Әле узган атнадагы 8-нчы баскычны да искә алсак, ситуация шактый киеренке. Айгөлнең клибы өчен тавыш бирүчеләр, бүген тынычландыру төнәтмәләре ишсәгездә, киләсе атнада ситуацияны сез яхшырта аласыз бит. Икенче атнага тагы да тырышырсыз дип ышанып калам. Бетмәгәндер, без эчәсе сулар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар урап, өйгә кайтыр юллар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар урап, өйгә кайтыр юллар бар әле. Төрле җирдә йөртә безне язмыш, һәрберебез нидер майтара. Эштән чыкканда безне үй җылысы тартып кайтара. Эштән арып тол чыкканда безне үй җылысы тартып кайтара. Өйдә көтә гаилә uşаклары, хәләле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Шунда киштек бәхет белән тулы, сөю белән тулы елларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны. Өйдә көтә гаилә uşаклары, хәләле без кыз һәм улыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз.
Ике атналық топ клипнің премьерасы болып, бір атна ішінде 4-ші басқышқа көтерілген Ирек Галиевның «Мен көтермін сені» клипі бұл атна башында шулай ук актив тауы жиған еді. Ләкин бүгінгі турнир таблицасында ол бірнеше орынны асқа таба алышып, 8-ші орынға түсіп отырды. Көтермін сені ғымрым бойы, келмәсә дә сенен хат хәбәр. Сағнуларым сыймый дәрьяларыға, ник юқсынам икән бұл қадар. Мин көтермін сені, көтә туқтағаншы сағат телләре. Көтүләрдән инде үміт үзіп құйылғаншы көңілім гүлләре. Мин көтермін сені, иңнәрімдә ұшар қанатларым талғаншы. Үміт ұшағында соңғы көмір янып бітіп күліге қалғаншы. Күн деп түн деп тұрма, мин көтермін, көшләр алып йөрәк жылынан. Тыным белән әртеп тәрәз бозын, күзім алмай қайтыр юлыңнан. Мин көтермін сені, көтә туқтағаншы сағат телләре. Көтүләрдән инде үміт үзіп құйылғаншы күңілім гүлләре. Мин көтермін сені, иңнәрімдә ұшар қанатларым талғаншы. Үміт ұшағында соңғы көмір янып бітіп күліге қалғаншы. Сен миңа тоям синең дә бит, гүл тартыла миңа бар хисең. Һәр ел, һәр көн сайын миңа таба берәр генә адым яса син. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре. Көтүләрдән инде үміт үзеп құйылганчы күңелем гүлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәрімдә ұшар қанатларым талғаншы. Үміт ұшағында соңғы көмір янып бітіп күліге қалғаншы. Янып бітіп күліге қалғаншы. Күліге қалғаншы. Бу атнада да сюрпризларсыз қалып болмас. Чөнки инде ничә атналар, алай гына да түгел. Топ клипнең иң беренче көннәреннән үк берничә мәртәбә лидер булган, шулай ук даими рәвештә пьедесталда балкыган Гөлназ Шакированың «Мәхәббәтсез булмый дөньяда» клипы бүген нибарысы 7-нче урында. Гөлназ һәм аның командасына ни булган? Әллә бераз арганнар, әллә инде ял итәләр, көзге депрессия, пьедесталдан башлары әйләнгән, актив тавыш бирүченең телефоны югалган, әлеге телефонны бүтән клип ияләре тапкан, интернетка түләмәгәннәр, телевизорлар ватылган, версияләр күп, ә клипы бер.
Узган атнаның лидері болған Эльмира Нагимованың клибі небары 6-ші орында тоқталды. Эльмираның ВКонтактедағы бетінің сценасында топ-клип хит-парадына сылтама, «Әмнеңа тауыш берігіз» деген жазу бар. Узган атнада бұл язма яқшы жемеш берсе, бұл атнаны әлләни мақтанарлық түгел. Шол, әлігі язманы минут сайын яңартып тұрға керек. Менә оннан соң тауышлар китәшәк, һәм чираттагы пьедестал инде тау артында түгел. Топ клипнің топ бишлеген Руслан Трапезниковның «Қая китті мәхәббәтің» клибі ашып жібәрі. Руслан үшін сіз тауыш бере тұрған арада ул Ресей телеканалының ең грандиоз проектларының бірсі «Битва Харовка» барып қайтқан. Ләкин ұзақ соғышмаған. Аңа 6 айға контракт тізерге тәкъдим иткәннәр. Ул аның кадәр буш вакытым юк диеп кайтып киткән. Күрәсез, безнең хит-парадка хыянәт итәсе килмәгәндер. Афәрин.
кешеде кызганайды икебез очрашканда еламадык та билмедик те юлыбыз айрылганда кая кетти махаббатың әлі толдымы яқыға сағынып кетіп барам жаным тек қайтпайсың сен янымнан Yılğanımız iki yarında Kayıtlar orada Aşırışır bazma Küreşir bezme Kim bile onu kim bile Koya gitti Mehbettin Hele doldurma Yakığa sağınıp gittim Daram canım Dikkat etsin sen yanıma Koya gitti Mehbettin Hele doldurma Yakığa sağınıp gittim Daram canım Dikkat etsin sen yanıma Koya gitti Mehbettin Hele doldurma Yakığa sağınıp gittim Daram canım Dikkat etsin sen yanıma 4-нче урын, ягъни агач медаль бүген узган атнаның премьерасы булган Венера Ганиеваның гомерләрне үлмәс җыр итик клибына эләгә. Бер яктан карасаң, Венера ханымга 4-нче урын килешеп тә бетми кебек. Ә медальнең икенче ягына карасак, бер атна эчендә 4-нче урынга күтәрелү җырчының биек дәрәҗәсен тагы бер кабат исбатлый.
Лилия Муллыгалиеваның авыл кызлары, район кызлары һәм 2 республика кызлары аңа һич хыянат итми. 4-нче атна рәттән клибына мөкиббән китеп тавыш бирә. Шуның нәтиҗәсендә ул инде 3-нче атна призлы урыннарда тирбәлә. 2 атна элек 1-нче урында булды, үткән атна 2-нче урында. Менә бүген 3-нче урын. Бу бик шәп, әмма ни күрик, ул атна сайын бер баскычка төшә бара икән бит. Булай барса, призлы урыннардан кулак кагуы да бар. Ә монсы бары сездән тора җәмәгать. Ничек карар кылсагыз, шулай булачак. Ә бүгенгә бронза медаленә сөеник. Сәлам. Телне динне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч пишмак бәлеше тәшереп, икиш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыйырында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта, утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Элгир егетләр ярый, тәшибәр авыл кызларын. Саклап, яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары. Гөрләп балкып кына турсын татарның авыллары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Без бит авыл кызлары, без бит авыл кызлары. Жанатарлары бик тырыша торгач, игезәк кызларыбыз призлы урыннарга яңадан әйләнеп кайттылар. Беренче атналарда гел беренче һәм икенче урыннар тирәсендә тирбәлгән Рамилә белән Рәзилә соңгы атналарда шактый сынатканнар иде. Мин әллә төшеп калдырган маташамы булар дип тә шикләнә башлаган идем. Ә юк, алар көч туплап кына ятканнар ахырсы. Котлыйбыз, бүген икенче урын сезнеке.
Вакытлар усада, бик кыйын булса да, йөрәк түренә бит урынның. Күкләргә күтәргән, өмөткә тәргән, син бит моңа сөю жарамана. Юк һәм юк дисәң дә, утыңда кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Вакытка буйсынмас, газаплар да сынмас, мәңге яз иленә чакырган. Аның тылсымыннан, сөюнең нурыннан, тормыш күкләребез яктырган. Юк һәм юк дисәң дә, утыңда кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Бар ул мөгъҗиза, барбыз шуңа риза, кичерешләр тулы бер дөнья. Язмышта, салышта, дөрестә, ялгышта, шуңа икән барсы да сыя. Юк һәм юк дисәң дә, утыңда кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Бер-береңә булган мөнәсәбәт. Бу атнаның триумфаторлары Иркә һәм Винер Сәлимов һәм аларның Яши хөрмәттә клибы янә беренчелек пальмасын яулады. Клиплары яхшы һәм дәртле, сүз дә юк. Ләкин әлеге җиңүнең төп сәбәпчесе сез, хөрмәтле дуслар, һәм сездән килгән тавышлар, аеруча SMS хәбәрләр. Әле атна башында 3нче генә урында булган булсалар, бүген исә алар беренче. Һәм шуңа күрә алар сезгә зур рәхмәтләрен җиткерергә сорадылар. Безнең иҗатыбызны, хезмәтебезне шулай зурлап бәяләүләре, хөрмәтләүләре өчен Ходай үзләрен хөрмәтләсен диделәр алар. Ә бездән аларга һәм әлбәттә сезгә бары бер генә сүз. Котлыйбыз. Афәрин. Ялкыннан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни гүзәл хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың дөньяны, үтмәсләр гомерең һич ялгыз.
Хөрмәтле башыем, каршыга мин киләм, бүләк итәм шушы гөлләрне. Шат булсын күңелең, атсын güzel таңнар, ямьләтеп киләчәк көннәрне. Рәхмәт кенә дием, елмаям һәм көләм, тормышларны гөлләр итик без. Яшәгәндә җырлап, бергә көлеп уйнап, бик тиз килмәс безгә моңлы көн. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәүче дусларны, олыны, балалар, кешене кешелек, яңгырап бик күркәмле җырларны. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәүче дусларны, олыны, балалар, кешене кешелек, яңгырап бик күркәмле җырларны. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәүче дусларны, олыны, алалар, кешене кешелек, яңгырап бик күркәмле җырларны, яңгырап бик күркәмле җырларны. Шулай итеп, бүгенге топ клип хит парады тәмам. Дуслар, клиплар ярышында катнашкан клиплар һәм җырчылар сездән ярдәм һәм зур активлык көтә. Шуңа тавышларыгызны шәлләмәгез. Сайтыбызга кирип һәм SMS аша тавышлар юллагыз. SMS-ларның бик күпкә файдалырак икәне бүген тагы бер кат исбатланды. Шуңа күрә күбрәк SMS тавышлар җибәрегез, чөнки бер SMS тавыш 10 интернет тавышка тәңгәл. Тавыш бирү алдагы җомга көнендә көндезге сәгать 12-дә туктатыла. Сез дә тавыш биреп, яраткан клипларыгызга, яраткан җырчыларыгызга җиңәргә ярдәм итегез. Бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән сау булашам. Алдагы атналарда очрашканга кадәр. Пока.